Сириус исеме астындагы беренче номерлы Питрәч урта мәктәбе командасы узган ел республика химия турнирыннан 3нче дәрәҗә диплом белән кайткан иде. Ә быел укучылар мактаулы 2нче урынны алды. Район командасы 2 көн дәвамында жюрига химия буенча белемнәрен, тикшеренү проектларын яклау барышында ораторлык сәнгатен күрсәтте. В мою задачу входило две презентации, это «Тихая охота» и «Зеркало души», с которыми, я думаю, тоже прекрасно справился и рассказал все на отлично. Никита бу фән белән мавыга, киләчәктә фәнни хезмәткәр булырга хыяллана. Шуңа күрә мондый сынауларда катнашу бик файдалы дип саный егет. Предмет химии очень интересен из-за своих реакций и из-за своей, считай, точности. Мне сам этот предмет нравится. А химтурнир самое интересное то, что ты знакомишься с новыми людьми и также познаешь для себя что-то новое. Команда химия һәм биология укытучысы Әмир Муллахмәтов җитәкчелегендә әзерләнде. Дәресләрдән соң биремнәрне хәл иттек, проектлар әзерләдек. Задачки химического турнира, они открытого типа, поэтому они выкладываются за месяц. Поэтому мы в этом году готовились чуть больше недели. Мы вместе собираемся, остаемся после уроков и как факультативное занятие мы готовимся и решаем задачки вместе. Делаем презентации, решаем практические навыки. Беренче мәктәп укучылары химия турнирында инде 4нче ел катнашалар. Киләсе елда да үз белемнәрен сынарга планлаштыралар.